Безнең менә һөнәрлек республикада елдан-ел игътибарлык арта. Аның өчен безнең республика рәисе бик зур рәхмәт. Һәм инде ул скиллсны булдыру аркасында бу һөнәрлек безнең көннән-көн үсеш, дөрестән дә бөтен тормыш шушы һөнәри кешеләр аркасында. Алар булмаса, безнең киләчәгебез юк. Һәм инде районыбызда булдырылды һәм кешеләргә минем бик зур рәхмәт. Ски-спейсны күреп кайтканнан соң, нишләп безнең үзебезнең районыбызда моны булдырмаска дип, булдырылды бала һөнәр дигән балаларга бөтен профессияләрне ничек итеп эшләнә һәм инде аның нинди эчтәлеге икәнен белер өчен оештырылды. И аның өстендә әле безнең эшләребез бик күп. Һәм инде мәктәпләребездә дә менә бүгенге көндә хыялый укытучылар беренчедән, хыялый укытучы булмаса, ул балаларны берничек тә булдырып булмый бу һөнәрлекләргә. Шуның өчен, хөрмәтле укытучылар, сезгә киләчәктә дә зур уңышлар шушы балалар белән төрле профессияләрдә, төрле һөнәрлекләрдә өйрәтү. Без ничек балаларны өйрәтәбез, киләчәк тормышыбыз аларның кулында һәм инде аларның хыяллыгында. Инде, хөрмәтле балалар, сезгә рәхмәт, молодцы сез, һәрвакытны тырышасыз. Һәм инде киләчәктә дә сезнең бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Алар бөтенесе дә сезнең кулда. Шушы үзегезнең укытучыларыгыз белән шундый хыялларыгызны тормышка ашыру һәм инде тапкыр булуы ул аның нәрсәдер эшләмичә бервакытта хыяллык барлыкка килми. Хыяллыклар ул шушы зур эшләр эшләгән вакытта гына. Шуның өчен бөтенегезгә дә исәнлек-саулык, тазалык, байлык, булганны игелеген күреп, һәм инде хыялланып яшәргә. Саба аграр көллияте студенты Набиев Кәрим Фирдәүс улы. Рәхим ит. Берсен әйтергә кирәк, аграр көллият безнең молодцы, булдыралар. Һәм инде менә аларның профессионализм шушы ярышларда билгеләнә. Олы бәйрәм безнең өчен белән. Безнең Алмаз Габдулхаевич аның җитәкчесе һәм инде укучысы, алар Ульяновскида әзерләнеп яталар. Республиканың данын яклар өчен шунда әзерләнәләр бер атна һәм инде ярышка китәчәкләр аннан соң яңадан. Һәм безнең икенче компетенция тоже цифровой, ай, Алмаз Габдулхаевич тоже бүген Зәйдә. Райфанович килә алмый инде укучысы белән. Безнең Россия алдында үзебезнең Татарстан данын тотачаклар. Сез беләсез, әзерләнмичә җиңеп булмый. Бер көндә генә әзерләнеп түгел, ул көндә шөгыльләнәсең икән, әзерләнәсең икән, һәрвакытны җиңәсең. Катнашкан кеше үзе бер җиңүче, үзен үзеңне җиңү уже бер тоже бәхет. Һәм инде киләчәктәге тормышыгызда уңышлар беркем дә китереп бирми, үзең тырышмасаң. Булдырасыз сез, молодцы. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык бөтенегезгә дә. Хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле кунаклар. Республика күләмендә елдан ел берничә ел рәттән Саба районы мәктәбенең укучылары беренче призовой урыннары алалар, бик актив катнашалар. Шул уңайдан котлап китәсе килгән иде балаларны. Нажимаем на кнопку, и он говорит «Go», потом мы нажимаем, и какое число выпадет, от какого числа зависит, что должно выпасть призовой выигрыш. Это номер 3, номер 7 и номер 10. Если выпадает номер 3, это у нас пластик, да, Адель? Если выпадает номер 7, это у нас ручка. Если выпадает номер 10, то вы получаете конфетку. Может выпасть абсолютно разное число. Нажимаете на кнопку. Еще раз. Вот Go, он говорит, начинаем. Выпало число. Еще. Детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб зиял веселый смех. Светит одинаково. Җиңүдә егетләрнең машиналар ясап, беренче Дом Победы.